Ирекле көрәш буенча Россия спорт остасы якташыбыз Константин Волков истәлегенә ел саен яшүсмерләр арасында Россия күләм турниры уздырыла. Спорт сәламәтләндерү үзәгендә быел ул 12-нче тапкыр оештырылды. 2 көн дәвамында барган көрәш турнирына 27 октябрьдә йомгак ясалды. Нәтиҗәләргә килгәндә Зәй командасы 1-нче урынны яулады. 2005-2007 елгылар арасында үз үлчәү категориясендә 2-нче Раил Хаджаев, Артур Вельшин 3-нче урында калды. 2001-2003 елгылар арасында шулай ук үзләренең үлчәү категорияләрендә 1-нче урынны Илназ Латыпов, 2-нче Шөһрәт Рәсүлев, 3-нче урынны Мехман Магирамов яулады. Адилә Бурханова, Юлия Казамарова, Татарстан хәбәрләре.